Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясында Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Көннәр эссе, тик су куенырга рөхсәт юк әле. Казан пляжлары нинди хәлдә? Республикада коронавирустан прививка ясау дәвам итә. Чаллыда вакцина сатучылар арта. Көн үзәгендә милли проблемалар. 20 майда Казанда татар хатын-кызларының 6-нчы бөтен дөнья җыены ачыла. Чаллы шәһәре поликлиникларында коронавирустан прививка ясау дәвам итә. Спутник В һәм Эпивак корона вакциналарын кулланалар. Ковивак вакцинасының да кайтарылуы көтелә. Прививка ясату өчен алдан язылып кую оештырылган. 3нче поликлиникага прививка ясатырга иртәнге сәгать 8-дә үк киләләр. 4500-дән артык кеше әлеге процедураны узган. Кешеләргә кайсыдыр вакцина белән прививка ясауны терапевтлар билгели. Заявка бирүчеләрнең гомуми сәламәтлеге торышын, тән температурасын үлчиләр. Әлегә кулланылган 2 төрле вакцина нәтиҗәле санала. Аларны җиңел кичерәләр. Белгечләрнең әйтүләренчә, организмда иммунитет прививкадан соң 42 көн узгач формалаша. Чаллыда прививканы теләсә кайсы көнне ясатырга була. Поликлиникалар ялларсыз эшли. Эссе көннәр башлану белән су куенырга теләүчеләр артты. Тик пляжларда рәсми су куену сезоны башланмаган әле. Уайымсызлык нәтиҗәсендә быел 2 кеше суга батып үлгән. 5-сен коткарып калганнар. Казан пляжлары нинди хәлдә соң? 30 градустан югары эсседә шәһәр сулыкларына килүчеләрне байтак очратырга мөмкин. Шәһәр пляжларында иртәдән үк су куенучы өлкәннәр балалар очрый. Кисәтүгә дә игътибар итмиләр. Вода-то грязная. Ну чё? Не страшно с детьми купаться? Нет, не страшно. Я не знаю, народ купается, вроде не страшно. Казанда су куену сезоны рәсми башланмаган. Суда гына түгел, яр буенда да куркыныч. Түбән елга аръягы пляжының яр буе чүп-чар белән тулы. Аяк астында кырыган агач ботаклары, шешәләр, таш кисәкләр аунап ята. Булары әле күзгә күренгәннәре. Адым саен җәрәхәтләнү куркынычы яный. Тик су куенучыларны берни дә куркытмый. Шешәләр, чүп-чар арасында дистәлгән кеше булганчык суда чайкана. Отличная вода. Нормальная вода? Хорошая, да. А вдруг там что-то, Каждый какие-то год камни? купаемся, ничего, заразы не хватает нас. Ну, вода грязная, говорят, да? Потому что Ну, что-то... конечно, там чего только нет, вы знаете, в наше время, я не знаю. Даже вот тут вот сколько грязи. Берничә көн элек Мөслим районында 54 яшьлек ир-атның суга керүе фаҗига белән тәмамлана. Суда бата. Татарстан Һәлакәттән тышкы министрлыгы суга керү тыела дип кисәтә. Пляж беренче карашка кызылырга ятучыларны кабул итәргә әзер кебек күренсә дә. Даже в тех местах, где именно требования. Хәтта пляжлар җиһазландырылган урыннарда да водолазларның су төбен тикшерүе таләп ителә. Су төбендә сәламәтлеккә куркынычлы нәрсәләр булырга мөмкин. Коткаручылар яр буйларын күзәткән арада су төбен чистарту эшләре бара. Казанда 1 июньнән 5 шәһәр пляжы һәм 3 ял итү урыны ачыла. Хәвеф-хәтәрсез су куенырга мөмкин булган урыннар экранда күрсәтелгән. Тикшерүләр беткәнче суга керүчеләрне штрафка тарталар. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бу атнадан Казанның Мехшылар һәм Академик Лаврентьев урамнарында транспорт хәрәкәте вакытлыча шикләнә. 30 октябрьгә кадәр Мехшылар урамының Девятаев урамыннан Кызыл Татарстан урамына кадәр өлеше транспорт хәрәкәте өчен ябылды. Бу ремонт төзелеш эшләре үткәрүгә бәйле. Шулай ук Академик Лаврентьев урамындагы машиналар һәм җәяүлеләр хәрәкәте вакытлыча шикләнә. Анда Адаратский урамы чатында 12-нче йорт янында 21 июньгә кадәр җылылык шелтәрләре ремонтлана. Башкаланың Чуйков урамында да сентябрь ахырына кадәр транспорт хәрәкәте вакытлыча шикләнде. Түбән Кама районындагы Зәй елгасы аша салынган күпер белгечләр тарафыннан авария хәлендә дип табылган. Күперне тиз арада төзекләндерергә кирәк. Эшкә июльдә керешергә җыйналар.
Bir gün içinde bu köprü aşağı minglegen maşına uza, yükleniş big zor. Köprü salıngandan beri bir tapkırda düzenlendirilmegen. 47 yıl elek salıngan konstruksiya remontga muhtaç. Halk arasında zeydi ötülgen köprü tüben kamadan kilgen tüp yollarının birisinde uğraşkan. Şehirden tağın 2 çıgı yolu var. İnşallah aşağı kapma karşı yakta hem zey aşağı. Remont işleri 1 iyulga planlaştırılgan. Bilgiçler ol 2-4 atına devam eder deyip farası. Bu vakitte bir de hareket olsun şey ola. Я живу в Барках, ничего-нибудь придумаем. Min özüm Brok'ta yaşayım. Remont işleri uzakka suzala kalsa bir kıyınga doğru kile. Bu yol eğlengeç, kübrek vakit gerek. Надо, вообще я его... Bu tip yol bulup sanala. Onu 2 palasalı tip işlesinler idi. Onaylıklar gerek. Надо это ремонтировать, тоже сколько уже лет тоже этому мосту. Bu köprünü küpten remontlarga idi. Küp yıllar ötte betinde. Bu köprü aşağı yürüyüşler bir küp. Hazır köprünü sıklandırı proyekti üstünde şeyler. Remont işleri Tübenkam rayonunun köprüler tüzü fonda okşasına uzdırıla. Fanis Muhammadov, Anastasiya Shakirova, Fahri İslam Tatarstan yoğunlukları Tübenkam rayonu. Oqsubay, Zey, Tübenkama, Nurlat hem Tetiş rayonları iginçileri Soban kulturaları şeşuni tügelledi. Respublika Avul Hujalığı hem Azıq-Tülük Ministerliğinin matbuğat hizmeti haber etkençe, şeşu kampaniyası oxırına yakınlaşıp kile. Yazgı kulturalar 90% meydanda şeşilgen. Tatarstanda bu yıl elgi kulturalar borlığı 2.800.000 gektar meydanını bili. Apas, Bügülme, Buğa, Şüpreli, Zey, Koybuş, Müslim, Sarman, Tetiş, Tuqay rayonları şeker şigindiri şeşuni tamamladı. Hazır efirde parlament haberleri olar bilen sizni Oyzile Batırxanova tanıştıra. Исәнмесез, эфирда парламент хәбәрләре. Республикада авылда хезмәт активлыгын арттыру буенча зона семинарлары башланды. Аларны Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үткәрә. Монда очрашулар узган атнада байлар сабасында һәм Кама тамагында узды. Иң яхшы тәҗрибәне үзләштерү өчен аны үз күзләрең белән күрергә кирәк. Семинарда катнашучылар шулай эшләделәр дә. Иген авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы мөгезле эре терлекләргә азык җитештерү өчен оештырылган. Узган ел аткан грант акчасына терлек азыгы җитештерү өчен яңа җиһазлар монтажланган. Азыкны кооператив әгъзалары да шәхси хуҗалыклар да сатып ала. Сөт җитештерүне арттырганнар, ә кооператив узган ел 2 миллион сумнан артык акча эшләгән. Агробизнесның башка юнәлешләрендә дә яхшы үрнәкләр аз түгел. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларда мал, кош ите, сөт продуктлары, ит ярым фабрикатлары, металл эшләнмәләре, агачтан сувенирлар да җитештерәләр. Барысында парламент рәисенә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрына күрсәттеләр. Барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Марат Җаббаров семинарда катнашучыларга көтүне яңартуга субсидиялар бирелүен, мини-фермалар төзүгә кулланучылар кооперативларына грант ярдәме бирелүен искәртте. Моннан дөрес файдалана белергә кирәк. Фәрит Мөхәммәтшин чыннан да мөмкинлекләр елдан-ел арта бара дип саный. Ярдәмнең ахыргы максаты азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итү генә түгел, ә авыл тормышын саклау да. Нәтиҗәле очрашу, сөйләшү һәм инде мин азактан елның үзенчәлеген әйтмичә китә алмадым. Алда тора торган сайлаулар, Дәүләт Думасы депутатларын, алда тора торган халыкара саны алу, алар борчый торган мәсьәләләр. Һәм ковид мәсьәләләре ул бер кая да китмәде. Менә авылда яшәүче, эшләп ятучы, ялда булган кешеләргә бу ковидтан сакланып, моторны иттереп яшәвен дәвам итәргә дигән нәтиҗәле сөйләшү булды. Иң яхшы җирлекләр һәм аларның җитәкчеләре лаеклы бүләкләр алды. Форсаттан файдаланып, җирлек башлыклары, фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре Саба районын якыннанрак белде. Алар җирле индустриаль паркта, спорт мәктәбендә, Сатыш авылының музей-мәдрәсәсендә булды. Хәзер Россия Дәүләт Думасында Татарстаннан сайланган депутатлар эшчәнлеге турында. Тиздән язгы сессия һәм парламентның Түбән палатасының 7нче чакырылышы эшен тәмамлый. Һәр халык сайлаучысы үз юнәлешендә, шулай ук республикада сайлаучылар белән очрашуларда актив. Бүген парламентарийлар Айрат Фәррахов, Ольга Павлова һәм Олег Морозовның кыскача төп эш юнәлешләренә тукталырбыз. 6000-нән артык сайлаучы белән очрашу, 93 закон чыгару инициативасы, комитетта дискуссиялар һәм пленар утырышларда чыгышлар. Күпчелек закон проектлары һәм төзәтмәләр кешеләр белән очрашудан соң барлыкка килде дип ассызыклады Айрат Фәррахов. В Государственной Думе, во-первых, я являюсь заместителем председателя комиссии Государственной Думы по поддержке малого и среднего предпринимательства. На этот период попала пандемия, на этот период попало серьезное ухудшение состояния в экономике, и в первую очередь оно
она отразилась, конечно, на малом и среднем предпринимательстве. Совместно с правительством мы вели очень и очень успешную предметную работу по мерам поддержки для МСП, особенно в период локдауна. Бюджет һәм салымнар комитетында Ойрат Фаррахов мәҗбүри медицина, социаль иминiyet һәм Россия пенсия фонды бюджетларын формалаштыру өчен җавап бирә. Ел сайын миллионланган гражданнарга социаль ярдәм күрсәтүгә бәйле 3 федераль закон кабул ителә. Парламентарий әзерләүдә катнашкан документларның берсе төбәкләрдә хоспис төзү өчен җир бирүгә кагыла. Законнарның социаль юнәлеше тематикасы Ойрат Фарраховның хезмәттәше Ольга Павлова эшчәнлегенә дә кагыла. Хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты аша төп законнар үтә. Халыкның социаль якланмаган катламнарына ярдәм итүдән тыш, депутатлар хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исемне гамәлгә кую турында закон кабул итте. Очень рада, что сегодня город Казань получил такой почетный статус среди всех 21 городов трудовой доблести. Это первое. А второе, конечно, это 102-я конвенция. 40 лет не могли принять 102-ю конвенцию. 102-ю конвенцию тоже я представляла на палате. Речь идет о том, что пенсия должна соответствовать 40% утраченного заработка. Очень Международная организация труда позитивно восприняла этот закон. Олег Морозов Татарстаннан Дәүләт Думасына сайланган иң тәҗрибәле депутат. Ул Думада инде берничә чакырылыш эшли. Иң катлаулы елларда Россия төбәкләре депутатлар төркеме җитәкчесе, 2000 елларда Дәүләт Думасы рәисенең беренче урынбасары булды. Сайлаучылар һәм Татарстан җитәкчелеге куйган бурычларны үтәүдә бу чакырылыш нәтиҗәле узган. Кайбер юнәлешләрдә билгеләнгән планнар арттырып үтәлгән. Когда я стал депутатом, была поддержана наша республиканская инициатива по механизму самообложения граждан на муниципальном уровне. То есть это инициатива, которая касается возможности граждан участвовать в финансировании тех муниципальных проектов, которые им нужны, которые они сами считают первоочередными. И государственные органы власти в лице республики доплачивают за это, вот за эту инициативу граждан данного муниципалитета. Бүгенгә менә шулар парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Бүгенгә сау булыгыз. Татарстанда судагы балык тоту етмәләрен җыю буенча Бөтен Россия акциясенә кушылдылар. Әлеге чара төнге сәгать 3-тән алып караңгы төнгә кадәр Куйбышев һәм Түбән Кама су саклагычларында оештырылды. Акциядә катнашучылар балык күзәтчелеге хезмәткәрләре белән бергә суга ташлап калдырылган етмәләрне җыйдылар. Начало рейдов в 3 утра. Это уже сегодня. Нияз Әхмәтов дуслары белән браконьерлар суга куйган ятмәләрне Соболев авылы янында табып алган. Булар табылдыкның бик азыгына. Тәҗрибәле балыкчы законсыз балык тутучыларның ятмәләрне ешрак кайда куюларын белә. Чистим водоемы от всех видов сетей. Без сулыкларны төрле, күптән ташлап калдырылган яки яңа ятмәләрдән чистартабыз. Биредәге ятмәләр законсыз куелган, алар ялганып чирата, чүпкә әйләнә. Судагы ятмәләрне җыеп алуда балык күзәтчелеге хезмәткәрләре, тәҗрибәле балыкчылар, гади кешеләр катнашты. Татарстан буенча 100дән артык кеше. Башта браконьерларның ятмә куйган урыннарын ачыклаганнар. Югарыстан районы территориясендә генә дә берничә сәгать эчендә берничә хокук бозу очрагы теркәлгән. На данный момент составлено уже... Хәзерге вакытка җинаять эше билгеләре белән 5 административ беркетмә төзелгән. Зур төркемдәге браконьерлар эшләре буенча тикшерү өчен полициягә материаллар тапшырылган. Тиз йөреше катерларда закон бозучыларны эзлиләр. Күп очракта браконьерларның эзләренә төшәләр. Куйбышев һәм Түбән Кама су саклагычларында законсыз ятмәләрне җыю буенча Бөтен Россия акциясе уңышлы узды. 2 экипаж берничә сәгать эчендә 10 километр озынлыгында браконьерлар шелтәренә юлыкты. Фанис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары. Куркынычсыз тәгәрмәч дигән 27-нче республика конкурсы башланды. Юл хәрәкәте яшь инспекторларының 18 командасы юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә имтихан тота. Конкурс 5 төрдән тора. Яшь инспекторлар юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча теоретик белемнәрен сыный. Беренче медицина ярдәме нигезләре, велосипедны кагыйдәләр буенча һәм фигуралы йөртүдә осталыкларын күрсәтә. Командалар арасында иҗади конкурста үткәрелә. Җиңүчеләр республикадан Бөтен Россия табында яклаячак.
Казанда милли вокаль концерт сәнгатенә нигез салучыларның берсе Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале гала концерты узды. Быел ул 17нче тапкыр уза. Оештыручылар Россия төбәкләре һәм чит илләрдән йөзләгән гариза кабул иткән. Чарада дөнья күләмендә танылу алган Илһам Вәлиев, Рүзил Гатин, Айгөл Хисмәтуллина чыгыш ясады. 17нче фестивальнең гран-при иясе дип Алмаз Хусейнов табылды. Талантлар ел сайын тумаска да мөмкин. Бигрәк тә битендә Вахапов фестивальләр зур талантлар эзли. Теге киләчәктә сәхнә тотарлык. Безнең битендә конкурсның шартлары да бик авыр. Бу чын мәгънәсендә профессиональ конкурс һәм таләпләр бик кырыс. Әмма Аллаһка шөкер бар, талантлар бар. Быел да менә безнең Вахапов фестивальның конкурсы бик уңышлы узды. Катнашучылар бик күп булды. Җиңүчеләр дә шактый көчле. Заларны бүгенге концертта күрәсез. Һәм мин тулы җаваплылык белән әйтә алам. Әле менә концерт башлалдыннан конкурс нәтиҗәләре буенча да безнең җыр сәнгатебезнең киләчәге бар. Һичшиксез бар. Буада районның сөлге шиге осталарын ачыкладылар. Ак калфак оешмасы оештырган фестивальдә күз явын алырлык берсеннән-берсе матур шиге үрнәкләре күрсәтелде. Чуаш авылларында яшәүчеләрдә шигу белән мауга, милли традицияләрнең ничек дәвам итүе турында киләсе репортажда. Milli bizekler şigilgen sülgülerinin her birisi üzünçelikli. Ustalar gasırlardan kilgen kürkem tradisiyaya doğruluk saklay. Әлеге эшкә әүвәл алынучыларда, энә белән җепне юллар дәвамында кулларыннан төшермәүчеләр дә бар. Сөлге шигеле бала чагымнан хәтеремдә 2нче класста укыганда мин үземнең әллә кирәкмәгән җиңнәрдән җепләр сүтеп шуннан шигәргә өйрәндем. Бала чагымнан калган шигел, аннары үскәчтән ул ничектер хезмәт белән балалар үстергәндә эш белән онытылып торды. Шуннан соң үзем лаеклы ялга чыккачтан яңадан сөлгеләр алып, җепләр алып, мин бу эшемә яңадан тотындым. Аларак кызлар яңа кичү торга барадыр ик. Безне ачуланалар инде. Аларын шиккәнен кызыгып карап торадыр ик. Аннары җепләр, мулиналар юк иде. Монда хәзер аламашы киләдер ик. Без сөекләр җыядыр ик. Чүпрәкләр тапшырадыр ик шу мулинаны алыр өчен. Яшь чагында, кыз чагында шиккәнем бар ия. Ну күптән инде шиккәнем булмаса да тырыштым. Үзем шигергә инде. Булай үземчә бик матур килеп чыкты. Район күләмендә игълан ителгән сөлге шигү бәйгесенә йомгак ясалды. Осталарга район башлыгы исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Әлеге сөлге шигү бәйгесенә 20дән артык сөлгеләр кабул ителде. Һәм сез аны бүген күргәзмәдә күрәсез. Анда Аккалфак оешма әгъзаларының кул эшләре дә куелган. Иң мөһиме шунда сөлгеләрне алар чын күңелдән йөрәк җылыларын биреп чиктеләр. Һәрберсе үзенең туган авылы исемен һәм буа исемен яздылар. Менә аларның һәрберсе дә лаеклы мактаулар алдылар. Районыбыз җитәкчесе Ранис Рафисулы Камартилик исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды аларга. Бүгенге очрашуыбызда яшь аккалфаклылар да бар. Район күләмендә катнашкан бөтен Россия укучы кызлар бәйгесендә җиңүчеләребез 4 кыз килде. Шулай татар кызчыгы бәйгесендә җиңүчеләребез килде. Инде гомумән бүгенге очрашуда аккалфаклы ханымнар бик теләп килделәр. Шигү осталары гармунда ут уйнатып, милли көйләрне дә башкардылар, бергәләп туган телне җырладылар. Фарис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. КамАЗ мастер командасы Ефәк юлы 2021 узышларына әзерлекне башлады. Ярышлар 1 июльдән 11 июльгә кадәр Россия, Монголия далалары калкулыклар Комнар аша уза. Узыш Омскида старт алып, Улан-Баторда тәмамланырга тиеш. Стартка чыгарга 7 экипаж әзерләнә. Алар арасында Әстерханда 1 тапкыр алтын каганда катнашкан яшь пилот Богдан Кәримов та бар. Ярышларга яңа машина әзерлиләр. Яңартылган йөк машинасы белән Дмитрий Сотников идарә итәчәк. Төп максат автомобильне Дакар 2022 узышларына әзерләү. Ефәк юл ярышларында йөк машинасын сынап карарга һәм киләсе Дакарга югары дәрәҗәдә әзерләргә планлаштыралар. 20 майда Казанда татар хатын-кызларының 6-нчы бөтен дөнья җыены ачыла. Җыенда халкыбызны борчыган мөһим мәсьәләләр, аерым алганда гаилә, балаларны тәрбияләү, белем бирү проблемалары да күтәреләчәк. Җыенны үткәрүгә бәйле берничә сорау белән без Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисовага мөрәҗәгать иттек.
Кадрия Раисовна, пандемия шартларында жиында койсы төбәкләрдән күпме делегат катнашуы көтелә? Татар хатын-кызлар жиынына безнең 61 төбәккә чакыру китте. Һәм шул вакытта 10 чит илгә, һәм Татарстанның барлык районнарына да. Безнең барсы 300 хатын-кызыбыз җыелырга тиеш. Жиында каралачак төп темалар нинди һәм анда онлайн форматта кушылу мөмкинлеге буламы? Без планлаштырабыз онлайн кушылуында, һәм инде жиында безнең бала тәрбиясе күбрәк. Шул бала тәрбиясе гаилә, милләт гаиләсе. Менә безнең төп темалар. Аннан соң хәзер бит социаль институтлар. Безнең иң беренче башлана гаиләдә бала тәрбиясе, ягъни 3 буын тәрбиясе, ягъни бабайлар, әбекәйләр, дәвәтиләр, дәваниләр, әти-әни һәм бала. Менә 3 буын тәрбиясе гаиләдә. Аннан соң инде балалар бакчасындагы тәрбия һәм мәктәпләрдәге тәрбия. Ondan soň indi bizning türlü uyuşmalar, менә тарихи төркемнәр һәм яңадан инде сүзләр шундый темада булачак. Һәм безнең бигрәк тә татарча укырга өйрәтү баланы. Үзебезнең, мәсәлән, редколлегия членнары татарча журналлар, безнең балалар журналлары бик хәзер сыйфатлы чыга бит инде. Шуларның редакторлар белән очраштыруларда каралган. Аннан соң безнең язучылар союзында булуда каралган. Шул ук вакытта Габдулла Тукай исемендәге әдәби музейда булу каралган, һәм инде Адамнар мәктәбендә булу каралган. Шул ук вакытта пленар утырыш һәм инде башка төрле чаралар да безнең байтак планлаштырылган. Кыскача жыйынның мәдәни программасына да тукталсагыз иде. Мәдәни рухи программасы безнең менә сан калфак туе. Аны карамаган, күрмәгән кешеләр һәр вакыт күңел ачу дип уйлыйлар. Калфак туе менә безнең татарда туй итеп үткәрелгән бөтен нәрсәдә. Менә безнең тарихны өйрәнү, тарихи гаиләләр турында өйрәнү. Менә шушыны без калфак туена кертәбез. Менә шушы калфак туенда быел инде остазыбыз һәм шул ук вакытта үзебезнең милләт анасы, әле ул безнең милләткә генә микән, башка милләтләргә дә күренекле ана булырлык кешебез Рәшида абыстайга багышлыйбыз. Чөнки үзе ул вафат булганда да, бакыйлыкка күчкәндә инде аның 125 оныгы булган. Шуңа күрә балаларына ничек тәрбия биргән, оныкларына ничек тәрбия биргән. Менә безнең бер мәдәни безнең кичәбез аңа багышлана. Икенчесе безнең Адамнар мәктәбенең Яшел яр исемле театр труппасы ачылды. Икенчесе шуңа багышлана. Өченчесе безнең шәхес хатын-кызлар, милләтебезнең шәхес хатын-кызлары хәзерге чорда яшәгәннәре, шуның берсенә багышланган кино булачак. Инде яңадан без инде Тинчурин театрында Гаяз абый Гыйлаҗевның 3 аршин җир спектаклен карарга барабыз. Менә андагы да хатын-кызга урын ничек бирелгән, анда ничек хатын-кызның характеры тасвирланган. Менә шуның турында да хатын-кызлар белән җыелып карап, фикерләшәсе килә безнең. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.